Сәлам, дуслар! Бүген Униксны балалар яулап алдылар. Нигә дип сорыйсызмы? Хәзер күрсәтәбез. Инде берничә ел дәвамында TMTV музыкаль каналы балалар өчен аларның сәләтләрен ачу мөмкинлекләре өчен төрле тапшырулар алып бара, аларны төрле җирләргә чакыра, балалы солянка елда уза. Ә бүген исә балаларга үзләренең премияләрен тапшырачаклар. Һәм нинди генә балалар белән берлектә инде дәрәҗәле танылган артистлар чыгыш ясыйчак. Балалар өчен дип хәтта махсус кызыл келәм җәйделәр. Сез моны берәр кая күргәнегез бармы? Ә без сезгә аны хәзер күрсәтәбез. Дизә абыйсы, ничек уйлыйсың, менә, менә бу яңа йолдыз киләчәктә менә нинди гүрләр яулар микән? Минемчә, Җәмилә һәм аның ише балалар монда күп алар. Әлеге яшьтән шундый зур сәхнәгә чыгып, шундый шундый дәрәҗәдә үзләрен тота алгач, инде аларның киләчәкләре, Алла бирсә, Алла теләсә, бик якты һәм бик матур һәм бик шаулы-гөрле гүзәл булырга тиеш. Син дә шулай уйлыйсыңмы? Әйе. Сине дә уздырыр микән? Уздырсыннар, безнең балалар бездән яхшырак булырга тиеш. Рәхмәт бирсен, әйдәгез бишләрне бирегез әле. Апа. Бу балалар премиясе талантлы балалар, талантлы балалар, зур уңышларга ирешкән балалар, чынлап та сәхнәдә йолдыз булып балкыган балалар, җырчылар белән татар эстрадасының иң популяр артистлары белән бер сәхнәдә дуэт башкаралар. Моның, ну, Татарстанда, дип әйтик, моның аналоглары юк. Без беренче булып уйлап чыгардык әлеге проектны. Һәм әлегә безнең арттан кабатлаучылар да күренми. Гөлназ, менә киләчәктә бу балалар менә хәзерге эстраданың урыннарын алса, менә нишлибез? Минем фикеремчә, алар алачак та. Бу бит киләчәк буын, әйме? Бу яшь буын. Һәм киләчәк буын өчен минем күңелем тыныч. Сез дә күреп, үзегез күреп торасыздыр, әйме? Бу балалар, алар төрле бәйгеләрдә йөреп, Россия күләм, халыкара бәйгеләрдә йөреп, үзләренә тәҗрибә җыеп, үзләренең татарча җырлавын, инглизчә җырлавын, русча җырлый алуын бөтен дөньяга күрсәткән, исбатлаган балалар. Шуңа күрә алар, әгәр дә безнең ретро җырларыбызны, безнең популяр җырларны беләләр икән, җырлыйлар икән, аны массага, халыкка җиткерә алалар икән, әлбәттә, без моңа шатланабыз.